Исәнмісі сифирда яңалыклар шығарылышы студияда Руслан Харисов. Олға тойба койбір темалар турында. Шәһәрдәшләрне хуҗасыз ош итләр буршый, караучысыз хайваннар белән нәрсә эшләргә һәм ничек алардан зыян күрмәскә. Диварлар, түшәмнәр, идәннәр, хәтта җиһазлар яңартылды. Кнәс авылы мәктәбендә капиталь ремонт үткәрелде. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов Татарстан хөкүмәтенә Төркиядәге көчле җир тетрәүдән соң анда яшәүчеләр өчен гуманитар ярдәм җыюны оештыруны йөкләде. Хәзерге вакытта Төркиядә Россия туристлары шул исәптән чаллылар да бар. Андагы хәлләр турында хәбәрчебез материалында. Шоулы Әлфия Хакимова Төркиядә 2023 ел башыннан яши, анда ул эш буенча күченгән. Әлфия сүзләренчә, аларда җир тетрәүләре еш була. Бал системасы буенча алар түбәне бар, тик бераз җир тибрәлешләре генә сизелә. Соңгы гадәттән тыш хәл исә Әлфия яшәгән урыннан берничә 100 километр ераклыкта булган. Естественно, все в шоке, все в стрессе, все помогают. В каждом крупном городе Турции находятся гуманитарные точки, куда привозят местные жители еду, теплые вещи, спальные вещи. Хәзер ил буенча мәттәм игълан ителгән туроператорлар сүзләренчә, Төркия Татарстан туристлары арасында һәр вакыт популяр. Булган хәлләрдән соң Төркиягә юлламалар алучылар турагентларның телефоннарына бер өзлексез шалтырата. Есть некоторые волнения, но в нашем агентстве аннуляции отказов по Турции на данный момент нет. Все-таки стоит понимать, что землетрясение не затронуло туристические зоны. Есть люди, которые действительно пользуются программой раннего бронирования и покупают заранее путевки. У них спрос не изменился, но их не так много. За последние 3 года очень сильно изменилась динамика. Шоулы туристлары белдергәнчә, Төркиягә башка илләрдән коткаручылар килү дәвам итә. Шулай ук гуманитар ярдәм җыю буенча волонтерлар эше дә оештырылган. Лилия Гадина, Христина Балабанова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шоулы урамнарында шакырылмаган кунаклар күптән түгел шәһәрдәшләр балалар мәйданчыгында төлке күргән. Ләкин аларны иң борчыганы күп сондагы хуҗасыз ош итләр. 2023 елның гыйнварында гына да аларны тоту өчен 31 гариза язылган. Караучысыз хайваннар белән нәрсә эшләргә һәм ничек алардан зыян күрмәскә тулырак хәбәрчебез материалында. Автоколада яшәүчеләр кыргый хайваннарның шәһәрдә барлыкка килүенә аптырый. Шул ук вакытта йортсыз этләр саны көннән-көн арта бара. Проблеманы чишәргә кирәк дип саный алар һәм бу проблемадан бер генә чыгу юлы бар. Ул да булса приютлар төзү дип саный чаллылар. Куда-то приютить, больше что с ними делать? Отстреливать, конечно, нет. Жалко их. Порядок все равно должен быть. Место где-то должно быть, чтобы за городом где-то питомник какой-то содержали. Ну, это все говорят про это. Хуҗасыз этләрне тоту статистикасы тоттырыклы булып кала, арту һәм кимү юк. 2022 елда 1501 караучысыз хайван тотылган. Шуларның 1033-ы стерилизацияләнгән һәм элекеге яшәү урыннарына җибәрелгән. Барлыгы 344 хайван яңа хуҗасын тапкан. Хотелось бы всех еще раз предупредить, что нельзя подкармливать бездомных собак на территории школ, детских садов, институтов и в общественных пространствах, в парках, скверах, в тех местах, где гуляют люди. Шәһәр администрациясендә йортсыз хайваннар белән очрашкан очракта шәһәрдәшләргә район хакимиятенә, шулай ук шәһәр хуҗалыгы идарәсенә мөрәҗәгать итәргә кирәк дип аңлаттылар. Телефон номерларын сез үз экраннарыгызда күрәсез. Хайваннарны тоту буенча заявкалар 1 сәгать эчендә карала. Лилия Гадина, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, Ленар Султанов, яңалыклар. Тукай районы укучылары уңайлы уку шартларына ия булды. Кнәс авылы мәктәбендә капиталь ремонт үткәрелде. Диварлар, түшәмнәр, идәннәр, хәтта җиһазлар яңартылды. Тулырак алдагы материалда. Тукай районының Кнәс авылындагы мәктәп яна үз ишекләрен ача. Монда хәзер барысы да яңа. Капиталь ремонт программасы буенча ишекләрне һәм тәрәзәләрне алыштырдылар, җиһазларны яңарттылар, шулай ук диварларны буядылар, коридорларда кафель җәйделәр. Очень хорошие условия, сами видите, в классе уютно, тепло, чисто. Детям тоже нравится. Форсаттан файдаланып, укытуның актуаль мәсьәләләре турында да фикер алыштылар. Мәгариф һәм фән министры Илдус Хадиуллин мөгаллимнәр белән мөһим темаларга аралашты.
И они выбирают свой родной русский язык, татарский, или есть татары, которые выбирают... русские, которые изучают татарский Вы язык. никого не заставляете? Нет, у нас есть татарские группы, да, у нас есть татарские группы для русскоязычных, и есть татарский язык для татар. У вас заслуженные есть школы? Мөхтәрәм кунаклар шулай ук мәктәптә урнашкан җирле музейда да булдылар. Безнең төшерү төркемендә бик күп кызыклы экспонатлар күрде. Әйтик, узган гасыр көнкүреш әйберләре, сугыш кырыннан хәрби атрибутлар һәм хәтта мамонт сөякләре тәкъдим ителгән. Здесь все размеры, основные размеры для ухватов для чугунки. Бирдә яшәүчеләр мәктәптәге яңа шартлар, яңа нәтиҗәләр өчен яхшы борылыш булыр дип өметләнәләр. Лилия Гатина, Розалия Фахруддинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Солдатларның менюсы күп төрле булачак. Волонтерлар әзер коры-ризыклар уйлап табуны дәвам итәләр. Бу юлы алар солдатларны тукмаш ашы белән сөендерергә карар кылган. Тулырак алдагы материалда сөйләрбез. Бу кечкенә бинада волонтерлар үз кураторлары җитәкчелегендә бердәм механизм кебек эшлиләр. Кайберәүләр тукмаш кисә, икенчеләре аны пакетларга тутыралар. Нина Алексеевна, взвешиваем 50 грамм. Һәрбер аш пакеты 2 порцияга исәпләнгән. Анда өйдә ясалган токмаш, киптерелгән бәрәңге һәм яшелчәләр бар. Домашнюю лапшу вместе с сушеной картошкой мы вакуумируем также. Получается, на 1,5 литра воды мы кладем всю эту смесь. Инициатив төркем барлыгы 50 порция ясарга уйлый. Әлегә бу сынау партиясы. Ризыклар якын көннәрдә хәрби хезмәткәрләргә җибәреләчәк. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Артем Колесов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. 26 февраля. Концертный зал мэрии. Легендарные ВИА-самоцветы с самым ностальгическим и ярким концертом. 12+. Требуются водители категории С. Зарплата от 60 тысяч рублей. 6-дневный рабочий график. Бесплатный завтрак и лаунч-бокс в дорогу. Иногородним сотрудникам предоставляется жилье. Телефон 8 919 626 30 70. Мы закрываемся и распродаем шубы от 20 тысяч рублей. С 6 по 12 февраля в ДК КамАЗ. Скидки до 50 тысяч рублей.